исәнмесез. Фестиваль дәвамында сез Татарстан Яңа Гасыр каналында җырлы моңлы балачак фестивале катнашучылары белән таныштыгыз. Бүген исә соңгы сандугачларны очырыр вакыт җитте. Ясап куйдым аппак кәгазьгә мин, ал кояшны ал су буяу белән. И әнием бер сөенсен әле, бер сөенсен, рәсемемне бүлмәсенә әләм. Кояшлар күп булсын, әйдә җирдә, кояш нурларына чумсын илем. Ал буявым, аппак кәгазьләрем, кәгазьләрем, һич бетәрлек түгел әле минем. Сөйгән әниемнең бүлмәсенә көлтә-көлтә нурлар тулсын әле. Шул нурларга карап әниемнең сөенечтән күңле тулсын әле. Кояшлар күп булсын, әйдә җирдә, кояш нурларына чумсын илем. Ал буявым, аппак кәгазьләрем, кәгазьләрем, һич бетәрлек түгел әле минем. Мин кояшны ясыйм бик күп итеп, әниемә, тиемә бирәм. Кояш нурларына чумсын әйдә, бөтен илем, бөтен күрше-тирәм. Кояшлар күп булсын, әйдә җирдә, кояш нурларына чумсын илем. Ал буявым, аппак кәгазьләрем, кәгазьләрем, һич бетәрлек түгел әле минем. Кояшлар күп булсын, әйдә җирдә, кояш нурларына чумсын илем. Ал буявым, аппак кәгазьләрем, кәгазьләрем, һич бетәрлек түгел әле минем. Ал буявым, аппак кәгазьләрем, кәгазьләрем, һич бетәрлек түгел әле минем. Sandığaçlar gide indi, bik moңсу булыр инде. Сайраулары күңелләрдә яңгырап торыр инде. Сандугачлар озакламый тагын кайтып китәрләр. Безне тагын сагышты да бәхетле дә итәрләр. Сандугачлар озакламый тагын кайтып китәрләр. Безне тагын сагышты да бәхетле дә итәрләр. Sandугачлар китә инде, каланың нарыгына. Моңнарының күңелләрдә кала торганы гына. Сандугачлар озакламый тагын кайтып китәрләр. Безне тагын сагышты да бәхетле дә итәрләр. Сандугачлар озакламый тагын кайтып китәрләр. Безне тагын сагышты да бәхетле дә итәрләр. Сандугачлар китә инде, әллә иярик микән, әллә сан
Катнашучылар өчен SMS тавыш бирүдә тамашачылар елдан-ел активлаша. Бу сөендерә дә. Димәк, сез битараф түгел. Ә бу исә татар җырларын тыңлаучылар, өйрәнүчеләр саны арта дигән сүз. Җырлы моңлы балачак фестивалендә Аллага шөкер егетләр дә чыгыш ясый. Һәм аларның берсе Илсаф Гыйлметдинов белән таныштырам сезне. Илсаф, син Казан егете, музыка белән шөгыльләнәсең дип беләм. Һәм тагын нинди шөгыльләрең бар? Минем шөгыльләрем җыр, музыка коралларында уйнау. Һәм инде Нинди музыка уен коралларында уйныйсың син? баянда уйныйм, курайда уйныйм, кубызда уйныйм, төрле уен коралларында уйныйм. Менә без человек-оркестр дип әйтәләр. Синең кебекләр турында инде бу. Кумирың кем? Минем кумир Ришат Төхвәтуллин була. Бик яхшы. Безнең бәйге турында каян ишетеп белдең син? Бәләкәй чактан ук инде телевизорлардан карап, әллә качан хыялым бар иде, шунда килермен берәр качан дип уйлаган идем. Менә хыялым чынга ашты. Аллага шөкер килдем. Инде 3нче тапкыр шунда чыгыш ясыйм. Димәк, син Татарстан Яңа гасыр каналының тугры тамашачысы. Беләсеңдер инде, безгә быел 15 ел. Синең теләкләрең бармы безгә? ТНВ каналына мин алга таба да шушылай кызык тапшырулар күрсәтсеннәр иде дип, һәм инде киләчәк җырчыларны тамашачыга күрсәтүен телим. Без дә сиңа уңышлар телибез, синең чыгышыңнан зарыгып көтәбез. Һәм дуслар, Илсаф Гыйлметдиновның чыгышын карыйбыз. Мин горурланам. Фестиваль дәвамында сез Татарстан Яңа гасыр каналы тамашачылары иң сәләтле сабыйларның чыгышын карадыгыз. Ә алар сынатмады. Һәр кайсы тырышып әзерләнде. Инде аларга бер теләк, киләчәктә дә бу һөнәрләрен онытмасыннар иде. Фестивалебез 8 ел дәвамында балаларның чыгышын зәңгәр экраннар аша күрсәтте. Шуңа да катнашучылар белән дуслыгыбыз нык безнең. Алар белән һәр даим элемтәдә торабыз. Кунакка килсәләр, сөенәбез. Шуңа күрә дусларыбыз, кайчандыр үзләре дә җырлы моңлы балачак фестивале лауреатлары исеме алган Инҗе Әхмәтҗанова һәм Сәйдә Мөхәммәтҗанова сезгә бүләк әзерләде. Рәхим итеп тыңлагыз. Ә без сезнең белән сау булашабыз.
Çeşeklerge izgitile kuşak Senin için takıyarım Min bizning do'stlikni birdamlikini Shu chechak tojiday ko'ram Sen yig'laysan quyosh ko'ylagini Bir shilsan ko'kni bo'lib qopli Yig'layib shodlanib yashik do'stim Bir qo'lingni birga Ko'nglimdagi bor shirini solib Do'stim senga topishir so'zam Sening iflos yordamingni duysam Og'irliklarni jurlab o'zam Sen yig'laysan quyosh ko'ylagini Bir shilsan ko'kni bo'lib qopli Yig'layib shodlanib yashik do'stim Bir qo'lingni birga Do'stligimiz o'rnagilar kabi Jarg'amga o'ralar borsan Jetaklashib borgan yo'limizda Yoqdi kelishib qarshi olsin Sen yig'laysan quyosh ko'ylagini Bir shilsan ko'kni bo'lib qopli Yig'layib shodlanib yashik do'stim Bir qo'lingni birga Yig'layib shodlanib yashik do'stim Bir Яраткан конкурсантыгыз өчен сез дә тавыш бирә аласыз. Моның өчен 5065 номерына SMS юлларга кирәк. Яшь сүзен язасыз, буш ара калдырасыз, катнашучының номерын күрсәтәсез. SMS-лар бер атна дәвамында кабул ителә.